Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Цифрлаштыру йылы дәвам итә. Азнакайда сан дәресе. Һөнәри белем бирүчеләр һәм алучыларның уртак бәйрәме бара. Тол һәм хезмәт ветераны котлаулар кабул итә. Мәгълүм булганча, 2022 ел республика күләмендә цифрлаштыру йылы буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Азнакай районында төрле чаралар уздырылып килә. Шуларның чираттагысы шәһәрнең 3нче мәктәбендә сан дәресе буларак үтте. Әлеге чарада Татарстан Республикасының сатып алулар буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары Искәндәр Баһаветдинов та катнашты. Туларак алдагы материалларда. Сон дәресләре циклы республиканың барлык мәктәпләрендә дә һәр ай сайын уздырыла. Циклга 10 дәрес керә, темалар төрле. Әлеге дәрес пилотсыз технологиялар исеме астында узды. Урок прошел очень весело, я считаю. Дәрес бик күңелле узды дип уйлыйм. Укучылар актив катнашты. Мәгариф министрлыгыннан бик кызыклы, кирәкле мавыктыргыч темалар юллыйлар. Рәхмәт. Әзер эшләнмәләр укытучы өчен бик уңайлы. Үз материалларыбыз белән тулыландырып, әлеге эшләнмәләрне кулланабыз. Добавляем что-то свое. Нәрсә ул дрон? Аның өстенлеге нәрсәдә? Дәрес барышында укучылар әлеге һәм башка сорауларга җаваплар эзләделәр. Что должен быть? Корпус. По-другому называется рама. Так ведь? Она имеет жесткую конструкцию. Но сейчас уже разрабатываются и мягкие конструкции. Чарада район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Оксана Газизова да катнашты. Ул укучыларга цифрлаштыруның өстенлекләре хакында сөйләде. 125 муниципальных услуг, которые государство предоставляет нашим жителям, переведено в электронный формат. Это как бы одна из мер приблизить цифру к нам, простым людям. Дәресне информатика укытучысы Гөлнара Шутраева кызыклы һәм мавыктыргыч итеп алып барды. До этого с подобной информацией сталкивалась только на просторах интернета, и то она была не очень обширной. Показывались только определенные видеоролики, то есть существует такая-то вещь, так-то она работает. Более такого в научном плане раскрытия данной темы я не встречала. Понравилось, как мы разговаривали о дронах, и также еще на практике убедились, что как все это работает. Узнали, какие виды есть дронов, что они бывают не только в небе, а еще и на земле, и в воде. Для меня урок оказался очень важным. Я себя вижу будущим программистом. Данный урок еще раз подтверждает то, что моя душа лежит в этой профессии. Дәрестә укучылар гына түгел, өлкәннәр дә үзләре өчен кызыклы мәгълүматлар алды. Все эти уроки цифры, они призваны. Әлеге сон дәресләре укучыларга алга таба һөнәр сайлауда зур этәргеч булып тора. IT юнәлешен сайлаучыларга аерым темалы дәресләр конкрет белгечлек буенча китәргә ярдәм итәчәк. Могут выбрать уже конкретную специальность. Сон дәресләренең чираттагысы октябрь аеның соңгы сишәмбесендә узачак. Бүгенге сон дәресендә 3нче мәктәпнең 11нче сыйныфында укучы 14 укучы катнашты. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Урта һөнәри белем бирү көне уңайыннан Азнакай политехник техникумында конференция узды. Чарада студентлар, укытучылар, район җитәкчелеге шушы уку йылын төрле елларда тәмамлаучылар очрашты. Инде менә ничә еллар дәвамында урта һөнәри белем бирүгә игътибар һәм аның популярлыгы арта бара. Техникумда оештырылган Казаныш тарихы очрашуына да кайчандыр биредә һөнәр үзләштереп, бүген инде ниндидер дәрәҗәләргә ирешкән җитәкчеләр чакырылган иде. Бүгенге очрашуда безнең укуда укучы талибәләр, укучылар белән бергә җитәкчеләр дә очраша. Һәм инде укучылар бик кызыксыну белән аларны тыңладылар. Ни өчен дигәндә, алар ничек итеп кичәге укучы бүгенге шушындый дәрәҗәгә ирешкән һәм алар нинди максатлар куйганнар. Очрашуда студентлар үзләрен кызыксындырган күп кенә сорауларга җаваплар ишеттеләр. Яшь һөнәрчеләр проектының тормышка ашырылу юлларына төшенделәр. Һәм иң мөһиме, һөнәрле булуның тормышта нинди зур уңышларга ирешүгә мөмкинлек ачуына төшенделәр. Бу тәҗрибә киләчәктә илебезнең күп кенә ерак төбәкләрендә дә тормышка ашырылырга мөмкин. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга күчәбез. Бүген шәһәребезнең тыл ветераны Гарифуллин Габдрауф Шәфик улын 90 яшьлек юбилей уңайыннан котлаулар кабул итте. Кунакта булып бәхтенә бездә ирештек.
Олы яшьтә булса да Габдрауф абыйның энергиясе ташып тора. Туганнары, балалары, оныклары һәм оныкчыклары гел янәшәдә. Бүген менә 90 яшен каршы алган тыл ветеранына зур кунакларда килде. Габдрауф аганы Әлмәт районы ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин тәбрикләде. Котлау хатын истәлекле бүләген тапшырды. Вы уже достигли многого. Нам учиться от вас жить. Живите долго, радуйте детей, внуков, правнуков от души. Гаилә бәйрәмендә территориаль иҗтимагый совет вәкилләре дә катнашты. Ветеранга иң матур һәм изге теләкләрен җиткерделәр. Габдрауф абый Әлмәт районы Елхавай авылында дөньяга килә. Әтисен сугышка азатканда аңа нибары 10 яшь. Әнисе кулында алар 5 бала. Габдрауф абыйга балачагын авыр колхоз хезмәтенә алыштырырга туры килә. Әни беренче сменада эшли, мин аның урынына яңадан да икенче сменага кушалар да, мин аның урынына барам. Улы малай буларак. Анда сугарга йөрү, аннан соң көлтәләр ташу, аннан соң бөртекләр ташу, аннан соң чистарту, менә булар барда безгә туры килде. Юбиляр колхоз кырларында гади эшчедән башлап Әлмәтнең үсешенә зур өлеш керткән кеше. 50 елдан артык ултырак йортлар, социаль көнкүреш биналарын, нефть объектларын төзүдә, җәмәгать эшләрендә актив катнаша. Әлмәт халкының төзүчеләренең, шәһәр җитәкчеләренең улы хөрмәтенә ирешүенә дистәләрчә мактау кәгазьләре, медальләре дәлил булып тора. Яш буынга беренчедән тынычлык кирәк булыр иде. Тырышырга кирәк, илеңне яратырга кирәк, торган җиреңне яратырга кирәк, иң беренче. Илең өчен тырышырга кирәк, илеңдә булсын, синдә генә түгел, илеңдә булсын иде. Тормыш иптәше Зөлхия апа белән 67 ел элек гаилә корып, 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Аларның барысы да үз урыннарын табып, күркәм гаиләләр корып тормыш көтә. Бүген инде 10 оныгы, 12 оныкчыклары уңышлары белән сөендереп тора. Исән сау, яннарың тыныч булсын, тәннәрең сәламәт булсын. Я Раббым, Аллакаем, бик яхшы булдың, бик Алланың рәхмәте булсын. Бер качан безгә җил белән яңгырда тидермәдең балаларыма, киявләремә, туганнарыма, ике як туганнарыма да Алланың рәхмәте булсын. Гомер иттек, бик кызык, рәхәт булып кына. Калган гомерләрдә шулай Илаһи Раббым яхшы булсын иде. Нас приучали к работе. С детства мы знали это. С детства мы знали, что папа идет с работы, мама нам всегда говорила: «Эти Евискуайта, папа идет, встречайте». И мы бегом, мы бежали на улицу. Кто-то дома готовил тапочки, кто-то уже газету готовил, кто-то уже чайник ставил. Это мы так папу встречали. Но мама, когда приходила с работы, нам папа говорил: «Тоночка, на, Ерегес, ходите тихо, спокойно». Мама пришла с работы, мама устала. Это всегда так было. Мама нам всегда говорит: «Это Ерегес самый главный человек, это Ерегес уважать надо». Киләсе сюжет геройы бер кайчанда бирешми, ул рух ныклыгы һәм оптимизм үрнәге. 40 яшендә табиблар куркыныч диагноз куйгач та ул бирешмичә, тормыш сынавын узарга керешә һәм кулына энә белән җеп ала. Чәчәк бәйләмнәре, табигать күренешләре, гыйбадәтханәләр һәм иконалар. Геннадий Гаврилович Потаповның һәр эше якты, үзенчәлекле, кабатланмас. Бер картинаны чигү өчен аңа ярты елга чаклы вакыт кирәк. Аның картиналары иркен өен генә бизәп калмыйча, туганнар һәм дусларына да бүләккә киткән. Много я подарил тоже. Вот, ну, благодаря интернету я встретился с такими людьми, как бы, что с аналогичным заболеванием. И понял, что люди не сидят без дела. Бик күп эшләремне бүләк иттем дусларыма, туганнарыма һәм үзем кебек авыру белән көрәшүчеләргә. 40 лет ей. Она вяжет вещи для детей. И, ну, дарит просто. Это с Липецкой области. Татьяна Раннева. Также и многие другие занимаются. Геннадий Гаврилович чигү үрнәкләре аша нейраль амиотрофия авыруы белән көрәшә. Аңа бу диагнозны 40 яшьтә куялар. Периферик нерв системасын зарарлаучы прогрессив хроник авыру әбисеннән әнисенә, әнисеннән безнең геройга күчә. Ләкин Геннадий Гаврилович бирешә торганнардан түгел. Ул дөньяның матурлыгы белән соклану өчен кулдан килгәннең барысын да эшли. Летом-то хоть можно на улице чем-то заниматься. Җәйне вакытымны урамда уздырырга тырышам, ә менә кышкы озын кичләрне чигеш белән үткәрәм инде. Вот приходится это.
Кайчандыр бораулаучы булып эшләгән, яратып балыкка йөргән Геннадий Гаврилович бүген ул көннәрдән илһам алып, аларны төсле җепләр ярдәмендә тукымага күчерә. Үзе сыман инвалид коляскасына утырганнарны да бирешмәскә өнди ул. Тормыш дәвам итә икән, димәк бу нәрсә өчен булса да кирәк. Не падать духом никогда. Радифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тапшыруыбыз азагында тагын бер күңелле хәбәр. Орехово-Зуево шәһәрендә ирекле көрәш буенча быелгы сезонның беренче турниры тәмамланды. Авыр көрәштә рух ныклыгы һәм җиңүгә омтылышы белән Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Эвелина Нестерова, Евгения Горшкова хатын-кызлар көрәшендә беренче булды. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнудинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.